Оппак карлы, саф һавалы кышкы җомга кичендә сезне Саба дулкыннары телевидениесе сәламли. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда узып баручы көннәр яңалыклары белән одна информацион программасы. Бүген сезгә менә нәрсәләр турында сөйләячәкбез. Сабаның беренче урта белем бирү мәктәбе үзенең 1 гасырлык тарихи юбилеен билгеләде. Яшик әле Теләче районы турында шушы исемдә яңа китап дөнья күрде. Мөмкинлекләре шикле булса да, күңел халәтләре киң. Теләчедә сәламәтлекләре шикле балалар катнашында спектакль булды. Картая милисың йөрәк, чәчләргә шал кирсәдә. Байлар сабасында эшләүче өлкәннәр клубы 15 еллыгын каршы алды. Инде чыгарылышыбызны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Бу атнада Сабабыз тагын бер героеның җәсәден җир куенына тапшырды. Сүзебез байлар сабасыннан махсус хәрби операциягә контракт нигезендә илебезне якларга киткән райондашыбыз Сәйдәш Газизов турында. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Аның үлеме турында хәбәр инде узган елы ук килгән иде. Авылдашлар да, райондашлар да ышанып бетмәде бу хәбәргә. Юктыр, исәндер диделәр. Байлар сабасында яшәүче Сәйдәш Газизов Украинада бара торган махсус хәрби операциягә үз теләге белән китте. Илне бездән башка кем саклар, диде ул хатынына. Курку белмәс, сау сәламәт, һәр эшне төгәллек белән башкаручы Сәйдәш Рифкат улы явыз мәкерле дошман алдында да куркып калмады. Сугыш дигән утлы йөрмәгә башын горур күтәреп кирде ул. Язмыш ул инде язылган була диләр. Ничек кенә булмасын тормышта һәр нәрсә без уйлаганча гына түгел. 2024 елның 19 ноябрендә хәрби бурычын үтәгәндә Сәйдәш Газизов батырларча һәлак була. Батырның җәсәден бу атнада Сабага алып кайттылар. Хушлашу мәрәсимендә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Россия Федерациясе салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарә җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров, туганнары, дуслары, райондашлар катнашты. Уважаемые родные, близкие, друзья, товарищи, соседи, односельчане, младшего сержанта Газизова. От имени Министерства обороны Российской Федерации, от имени военных государств, я от себя лично, на первой примете, искренне слова соболезнования. Сегодня мы проводим в последний путь героя с нашего времени, младшего сержанта Газизова Сәйдәша Рифкатовича. Но несмотря на свой, так сказать, возраст, Сәйдәш Абый сделал выбор, заключил контракт, уехал в нашей родины. Благодаря мужеству и героизму этих ребят, которые сегодня выполняют задачи в зоне специальной военной операции, над нами чистое небо. Мы не слышим взрывов, да, не слышим там прилетов, всяких дронов и всего остального. Это все благодаря им, их мужеству и героизму. И наша сегодняшняя задача на сегодняшний день не забывать тот героизм, который ребята проявляют в специальной военной операции, и дать переписать историю, которую на сегодняшний день пытаются сделать. Спокойно, мой товарищ, пусть земля будет тебе пухом, ты всегда останешься в наших сердцах. Аннары илебез азатлыгы өчен башларын салган егетләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Сәйдәш Рифкат улының хатыны 2 улы калды. Алар үзләренең иң якын, кадерле, кирәкле кешеләрен соңгы юлга озатырга килүче һәммә кешегә дә зур рәхмәтләрен җиткерделәр. Сәйдәш Газизов Саба зиратына җирләнде. Мәрхүмнең якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Батырларча һәлак булган кеше сержант Сәйдәш Газизовның якты истәлеге Сабалылар күңелендә мәңге сакланыр. Ә хәзер башка темалар турында. 5 декабрь халыкара волонтерлар көне буларак билгеләп үтелә. Соңгы елларда районыбызда да волонтерлык хәрәкәте үсте һәм ныгыды. Бу көнне Шәмәрдәннең яшьләр үзәге волонтерлык хәрәкәтендә актив катнашучы укучыларны Саба урта мәктәбенә бәйрәмгә җыйды. 2015 елдан Шәмәрдәннең яшьләр үзәгендә волонтерлык үзәге эшләп килә. Ә инде 2024 елның сентябрендә биредә Добрые Сабый, ягъни игелекле Саба игелек үзәге ачылды. Аның максаты яшүсмерләрне волонтерлык эшчәнлегенә җәлеп итү, яшьләрне социаль, экологик, гуманитар, мәдәни, мәгариф программаларында катнаштыру, ялгызларга, өлкәннәргә, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булган кешеләргә адреслы ярдәм күрсәтү. Һәм 5 декабрь халыкара волонтерлар көнендә яшьләр үзәге районыбыз мәктәпләрендә белем алучы, волонтерлык хәрәкәтендә иң актив катнашучы укучыларны Саба урта мәктәбендә бәйрәмгә җыйды. Гимназиядә бик актив мероприятиялар, разный конкурслар, тагын ачык дәресләр үткәрәбез, балаларга ЗОЖ турында,
движение первых турында сөйлейбіз, нешік өзіңні тұтырға мектепте екенін сөйлейбіз. Гимназияда қаратына линейкалар ұстырабыз, анда да өзіміздің нешік тұтырға гимназияда нешік ішлерге деп етебізінде. Минем өчен волонтер булу бик авыр түгел. Кешеләргә булышуына инде кешегә гел приятно була. Безгә инде аны уже беренче класстан ук сөйли башлаганнар иде, кешегә булышырга кирәк икәнен сөйлиләр. Соңгы елларда районыбызда волонтерлык хәрәкәте үсте һәм ныгыды. 2400-дән артык волонтер Добро.ру сайтында теркәлгән. Волонтер булу ул һәр вакыт мактаулы һәм игелекле эш. Бәйрәмне Яшьлек яшьләр үзәге директоры Дилү Закиров ачып җибәрде. Кыскача, районыбыз волонтерларының эшчәнлеге белән таныштырып үтте. Хезмәтләренә югары бәя бирде. Безнең инде Яшьлек яшьләр үзәге базасында Добро центр дип атабыз. Добро үзәге ачылган. Biz инде ел сайын дип әйтәбез, күпмедер кешене, 1000-нән артык кешене волонтерлык хәрәкәтенә тартырга тырышабыз. Безнең аның өчен күп кирәк түгел. Добро.ру сайтында алар регистрация итәләр, үзләренең игелекле гамәлләрен саныйлар. Шушы Добро.ру сайтында шулай ук заявкалар биреп була. Моның инде сөйләп китсәң хәрәкәтләре бик күп, әмма минем әйтәсем килә, безнең район бу өлкәдә актив, мәктәпләребез актив, булар инде бу безнең инде укучыларыбыз белән, укучылар хәрәкәтен алганда укучыларыбызның күпмедер уку йортларына кергәндә ОГ-ЕГЭ балларына өстәмә баллар бирә, без аларга кенәгәләр ачабыз, шушыларның бөтенесен рәсми яктан дагы инде яктыртырга була. Безнең менә бүген слайдларда күренеп китәчәк, безнең волонтерлык хәрәкәтендә районыбызның юнәлеше, безнең алдынгылар рәтендә районыбыз, без инде шушы Добро.ру сайтында регистрация итүчеләрне һәм волонтерлык эше алып баручылар эшчәнлеге һәм саны буенча алгы рәтләрдә барабыз. Шулай ук инде мәктәпләребез төрле акцияларда актив катнашалар. Бу инде экология юнәлеше булмасын, һәм инде бүгенге көндә бик актуаль булган махсус хәрби операциядагы солдатларыбызга ярдәм. Менә күп мәктәпләр үзләренең ярдәмнәрен җыялар. Бу балаларга да бик яхшы бирелә. Менә инде шушы чарадагын балаларга карата бер теге тәрбияви чара булып торсын иде. Алар кайтып мәктәпләренә монда күргән саннарны сөйләсеннәр, һәм инде киләчәктә дә тартылсыннар иде. Чөнки бу игелек эшли торган, изгелек, яхшылык эшли торган, яхшылыкның инде мораль яктан алганда бәяләп бетергесез бит инде шулай бит бәхәсе. Волонтерлык инде ул бер нәрсәгә дә үз теләгең белән бару, акчага да, ниндидер хезмәт билгесенә дәгән эшләү түгел. Шуңа күрә мин ышанам, киләчәктә дәгән безнең районыбызда волонтерлык хәрәкәте барыр, балалар да, өлкәннәребез дә моңа төшенерләр дип. Һәм инде бүгенге актуаль махсус хәрби операцияны алганда без инде үзебезгә шушы волонтерлар ярдәмендә яхшы тылыбыз бардыр дип ышанасы килә, һәм бу киләчәктә дә шулай булсын иде. Игелек эшләгән ил, бердәм булган ил ул һәр вакыт көчле булып саналган. Волонтерлык инде ул тормыш рәвешенә әйләнеп китә торган шундый чара дип әйтергә кирәк. Чөнки мәҗбүриләп кешене нәрсәгәдер китереп булмый. Шуңа күрә бу инде бар менә шушы чаралар аркылы күренә безнең гаиләләре белән эшләгән кешеләр бар, туганнары белән эшләгән кешеләр бар, авылы җыеп өлкәннәр белән төрле эшләр башкарганнары бар. Менә инде без бер заседание үткәрдек. Безнең кайбер клубларда, бик күп клубларда махсус хәрби операциягә сеткалар үрәләр. Тукмаш кисәләр, менә солдатка аш цехында бик күп кенә солдатка корошлар дип әйтәбез, шуларны әзерлиләр. Юлбат мәктәбе примерында, менә анда Юлбаттан Фидәил дигән абыйны беләбез, ул инде мәктәп егетләрен тартып, алар инде окоп шәмнәр әзерлиләр. Менә кем ничек булышалар, кемдер инде гуманитар ярдәмнәр киткәндә матди яктан акчалата җыеп биреп шундый ярдәмнәрен итәләр. Бу хәрәкәтләр бөтенесе һәр кеше үзенең көченнән ничек килә, шулай эшне башкара дип саныйм мин. Иң мөһиме безнең моңа тартыла оешма предприятиеләребез, бюджет учреждениеләре. Иң мөһиме һәрбер кешенең күңелендә бу игелек бар. Һәм алар аны эшләргә тартылалар. Һәм инде без моны менә буыннардан буыннарга биреп, яшь балаларыбызны өйрәтеп, мәктәптән үк тәрбияне биреп, алар чыгып киткәч тә шушы хәрәкәтләрне эшләсәләр, шушы изге гамәлләрне эшләсәләр, бу бик яхшы булыр иде. Бәйрәмдә катнашкан һәрбер мәктәп волонтерлары махсус футболкалар белән бүләкләнде. Иң элек уен барышында волонтерлар бер-берсе белән таныштылар. Добро квиз уены барышында волонтерлар командаларга тупланып, оештыручылар тәкъдим иткән сорауларга җавап эзләделәр, биремнәрне шиштеләр. Ахырда җиңүче команда ачыкланып, бер тартма мандарин белән бүләкләнде. Безгә бик ошады бу уен, чөнки ул безгә команда эшләргә өйрәтте. Бик күңелле, сораулар бик интересный дип әйтәм, бик кызыклы. Безне кай вакыт дәресләрендә алалар.
Biz ülkenlerge buluşurga düşebiz. Ülkenler kününe şakırlarını taratkanıyık. Bik köngülli özümüzün klassdaşlar bilen köp evlerde katnaşıp ediyoruz. Bayram barışında volontyorluk yönelişinde bik aktiv işlevşi rayonimiz mektepleri bilen de tanışıp öttik. Soba mektep internatı, Timirşik, İştuğan, Yulbat, Kildibek, İzme mektepleri, Şemerdenning Üseş liseyi, Onyx Megarif Üzegi, Soba gimnaziyası volontyorluk yönelişinde en aktiv işlevşi mektepler. Şulay uq Soba Urta Mektebining volontyorluk hareketi üseshine bik zor yordam ko'rsatuvchi o'quvchilarin mektep yetakchiligi bo'lakladi. Haligi mektep kollektivi rayonimiz volontyorlari bilan qo'lga-qo'l tutinishib, har izgi ishga tilakdoshlik ko'rsatdi. O'quvchi volontyorlarning bayram o'ng'aydan uchrashib, oralashuvi ko'mak fotoga tushuv bilan tamomlandi. Волонтерлык хәрәкәте күрше Теләче районында да уңышлы эшләп килә. 5 декабрь волонтерлар көне уңаеннан Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин әлеге хәрәкәт активистлары белән очрашты. Битараф булмаучы олы йөрәкле кешеләр ярдәме белән гуманитар ярдәмнәр җыела, төрле проектлар тормышка ашырыла. Теләче районы волонтерлары да бу эштән читтә калмый. Алар да ярдәм кулы суза. Бигрәк тә махсус хәрби операциядагы егетләребезгә. Район башлыгы Айрат Фатхуллин аларга олы хезмәтләре өчен рәхмәтләрен белдерде. Bugün işin məqnəsində zor işler işlemede. Şu maxsus tərbiyə operasyonunu alsaq da, sizin bunlar bilen işlənən işler şular bir bağlarının aytik məktəbdə yasagan akut nisvişələri, apalarının yasagan жылы aşları, alar indi көңіл жылысын беріп ясаған бұл işler, hizmet göz aldığına getirsak, şular bekinde bugün maxsus tarbiya operasyonu başlanğından beridir. Bir künde güne informasiya verdiler, belki yıl hazır köbrektedir. 152.500 штук aş yasalgan deyip şular bir apalar. Sizin kullarından işlenen bu bekinde zor hizmet. Түгәрәк өстәл артында ачыктан-ачык сөйләштеләр, борчыган мәсьәләләргә тукталдылар. Волонтерларга Татарстан Республикасы Яшьләр министрлыгының һәм Теләче муниципаль район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. 3 декабрьдән инвалидлар 10 көнлеге старт алды һәм елда аның кысаларында төрле чаралар оештырыла. Шуларның берсе узган атна ахырында Теләче район мәдәният йортында үтте. Кәрим Тинчурин театры каршында эшли торган Мөгъҗиза театр студиясе тарафыннан Алтын алма әкияте сәхнәләштерелде. Кайчандыр театрның әйдә баручы артистлары уйнаган спектакльдә хәзер инде мөмкинлекләре чикле балалар катнаша. Пьесаның авторы Шамил Фәрхетдинов. Шунысы да куанычлы, әлеге спектакльдә Теләче районы егете Айрат Якупов та катнаша. Башка балалардан аерылып торсалар да, алар спектакльне җиренә җиткереп, чын артистларча уйнадылар һәм залда утыручы халыкның мәхәббәтен яуладылар. İster misiniz? İster misiniz? Gülücükteniz ister misiniz? İster misiniz? Yok, yüzüne gülüşen kurun verdi. Yüzüne kurlattım. Alın kızımız. Nesne? He? Nişişe! Dostlarım! Siz gelingen ne gireceksin ha? Bizge! Öyle mi dur? Oğlunuzda gitmez. Siz gelmeyin kıyak mı ne? Öyle. Olaysa mı ne? Ürmeşemden kırışırız. Kimseniz olup gidesiz. Спектакль ахырында Теләче район башлыгы Айрат Фатхуллин барлык катнашучыларга рәхмәтен җиткерде, уңышлар теләде. Мин инде стрим сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек. Аллаһ Тәгалә сезгә шифа биреп, матур тормышта шулай әти-әниләрегезнең, якыннарыгызның җылысын тоеп, киләчәктә дә әле шушы изгештә зур алда зур спектакльләр чыгарып шулай бит, шулай районнарыбызга йөреп, инде матур итеп сезгә иҗат итәргә. Теләче район халкына матур тамаша күрсәтүләре өчен яшь артистларга Теләче муниципаль район башлыгының рәхмәт хатлары һәм бүләкләре тапшырылды. Сез атна информацион тапшыруын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. Картая минең йөрәк чәчләргә шал кирсә дә. Әбрар Кәримуллин исемендәге Соба үзәк китапханәсе каршында эшләп килүче Өлкәннәр клубы шушы көннәрдә үзенең 15 еллыгын билгеләде.
Китапханәдә өлкәннәргә аеруча җылы караш саклана. Олы яшьтәгеләр, аларның даими укучылары да, төрле чараларда актив катнашучылары да, үзара мөнәсәбәтләре дә бик яхшы. Шулай булмаса, китапханә каршында өлкәннәр өчен эшләп килүче берничә клуб дистә еллардан артык матур эшчәнлек алып та бара алмас иде. Менә аларның берсенең юбилей көннәре уңаеннан да матур бәйрәм чарасы оештырылды. Нәкъ 15 ел элек, 2010 елның 3 декабрендә Байлар сабасының иң актив өлкәннәре үзләренең беренче очрашуларын үткәрә. Шул көннән башлап алар биредә атнаның билгеле бер көнендә, гадәттә ул пәнҗешәмбе көнгә туры килә, бердә калмыйча җыелып торалар. Өлкәннәр клубын җитәкче урыннарда эшләгән, вакытлы матбугат битләрендә үзенең кызыклы публицистик язмалары аша таныш булган Габит абый Фәрхетдинов җитәкли. Идеясы барлыкка килде, мин пенсияга чыктым. 5 ел буе китап яздым. Шуннан соң бушанып калдым. Идея кирәк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Пенсионер бит, вакытны уздырырга кирәк. Монда ветераннар советына ул вакытта элекке управление монда бит. Анда аларның бүлмәләре ветераннар советында. Әнвәр абый анда, безнең инде ветераннар совет рәисе ул вакытта. Җыелабыз, кайбер кешеләр керә, сөйләшәбез, фикерләшәбез. Таралышабыз инде. Ул теге официальный түгел инде җыелу. Чираклы рәвештә. Урамда кешеләр чырай, заманташлар чырай бит инде. Алар белән сөйләшәбез. Шуннан соң уйладым инде, мин әйтәм, бу әгәр дә без бер әйбәт кенә урында чырашсак, җыелышсак, фикер алышсак, мин әйтәм, әйбәт булыр бит. Дип уйладым да мин хат яздым. Әнвәр абыйга инде аның исеменнән главага инде. Без пенсионерлар шулай чырашабыз, сөйләшәбез, безгә урын кирәк, безгә аралашу кирәк дигән шундый хат яздык. Шуннан соң башланып китте инде. Аннан соң утырыш булды. Таһир Габдрахманович килде инде. Шушы нигә җыелышка инде. Ветераннар советының җыелышына. Мин шунда вопросны күтәрдем инде. Әйдә, урын кирәк икән, менә бит монда диде. Библиотеканың читальный залында инде. Шуннан башланып китте инде. Аралашу максатыбыз. Фикерләшү, хәбәр алышу, яңалыкларны белү бер-беребездән, бер-беребез белән элекке хатирәләрне яңарту. Аннан соң инде кирип киттек, оешмаларны чакыра башладык. Иң беренче пенсия фондының директоры килде. Аның белән әңгәмә кырдык. Шулай итеп чиратка салдык, шулай итеп менә бу 15 ел дәвамында безнең райондагы җитәкчеләрнең бер-икесеннән кала барысы да инде безнең аша үтте. Мәрхүм Расих Сабиров килгәннән соң безнең штагын да җанланып китте. Ул пенсияга чыкты. Ветераннар советының рәисе ул булды. Менәннән соң без тагын да җанланып киттек. Администрациядә эшләгән кеше, авторитеты бар. Любой белән сөйләшә ала, чакыра алаймы? Безнең бу башлангыч өлкәннәр клубы дигән әйбер бүтән җирләргә тарала алмады. Без аны мин бит газеталарга да язам инде мәкаләләр, язам, журналистка үрелдем. Минем инде 50ләп язган мәкаләм бар, публицистик темалар ул, төрле темаларга язылган. Анда дагы күрсәтергә тырыштым өлкәннәр клубын. Менә шулай итеп ул киң тарала алмады. Безнең бу халыкның битарафлыгы дип әйтсәң буладыр инде. Менә бездә шөкер әйбәт кенә үтеп бара. 2 сәгатьтә була, 3 сәгатьтә була, төрлечә була. 2 сәгатьтән ким булганы юк бер вакытта да. Сөйләшеп сүзләр бетми. Әйе, без өлкән кешеләр безнең бит инде тәҗрибә тупланган, гомер узган, эш эшләнгән, замандашлар, бер чор кешеләр, темалар туры килә. Темалар туры килсә дә, без төрле холыктагы кешеләр, төрле юнәлештә эшләгән кешеләр. Без монда хәтта сәяси темаларга да бәхәсләшәбез, төрле проблемаларны хәл итү юлларында эзлибез, ди Габит Фәрхетдинов. Һәм телебезне саклау, милләтебезне яшәтү мәсьәләсендә борчылуы турында да белдерде. Шулай ук мондый клубларны районыбыз авылларында да булдырырга иде дигән теләген җиткерде. Бер кат эштән туктап лаеклы ялга чыккан өлкәннәр өчен бу клуб иркен сулыш алуга тиң була. Аларның тормышына җанлылык өсти. Байлар сабасында яшәүче 84 яшьлек Мәгъдәнур абыйга Таулин 50 ел гомерен сельхозтехника оешмасында токарлы хезмәтендә үткәрә. Шуңа да аның яшьтәшләре белән сөйләшер сүзе дә, өйрәтер тәҗрибәсе дә бар. Менә бу өлкәннәр клубына хәзер 12 ел йөрим. Төшәсе килеп тора атна сайын. Габит Фәсах улына зур рәхмәтлебез. Оештыра белә, кешеләрне җыя белә, бөтен яңалыклар шушында
bik şatıp bik köngüllü yürüyüz. Ekskursiyelerini yılga bir 2 mertebe uyuşturar. Bu Leysen rakip kızına ayırma rahmet eytesi kile. O joyun nişikte batırandır. Min bilip de bitirmeyim. Ayımı. Abbaran yerler bik köp. Mariga'da bardık, Yaşkaralağa. Ol Kazan'a yıl sayın spektaküller kalıp bana. Mavzaliler kalıp bana. Hani muzeylerga tüyüz. Bir yıl Zaparlıklarga kadar alıp bardı. Yazıcılar uyuşmasında kirip çıktık. Gabit'in bunda bu klubuna 15 yıl. Ol Mına yangalıklar şoşundaydı bizden. Jitekçilerini çakıra olmanda. Bizden sıralar bik köp. Onlarga barsana cevap tababız. 15 yıl içinde klubның safı bik күп яшьтәшләрне берләштерә. Кызганыч, аларның шактые безнең арада инде юк. Саба үзәк китапханәсе хезмәткәрләренең истәлекле дата уңаеннан оештырган күңелле чарада барысы хакында да искә алдылар. Клуб әгъзаларын районның мәдәният бүлеге, масса күләм мәгълүмат чаралары, ветераннар советы җитәкчеләре, дин әһелләре котлады. Аларның һәрберсенә район башлыгының рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм теләкләрен яшьтәшләре, шулай ук район китапханәсе каршында эшләп килүче Мишә дулкыннары һәм Сөембикә клубына йөрүче ханымнар да җиткерде. Ой тиз үтәр гомерләр. Сулардай ага икән. Сезнең төркемегезгә дә 15 ел булган икән. Бәйрәмегез котлы булсын. Котлыймын чын күңелдән. Изге теләкләр җиткерәм йөрәгемнең түреннән. Шып-шын ир-егетләрсез, уңганнар бик булганнар, һәр башлаган эшегезне башкарада торганнар. Bu ülkenler klubun indi bizge bik tanış. Çünkü biz bir şurada diye aytırlık işli başladık. Bizden jitekşimiz Şakirzen ve min Nuriye merhum. Men bik tilep bik şunda yetip yürüdük indi biz hani. Kazanın bir yerde kalmayandır ol alıp barmağın. Biz bularını dağın bile biz ülkenler klubuna. Her birisi anda jitekşi bulup işleyenler de var, bunday ileride bizim şekilde türlüsünden. Onlar da bik dikkat bilen, onların jitekşisi Gabit bik ücret kişiydi ol, onların her birisine küp atlan konaklar şakırıp, şulaytıp işleyler. Biz onlardan görüp sıklanabız indi. Ve biz Gülsüm'deki ipimde şundan başlangan idik, şundan birli yürüdük indi. Onların bugünkü bayramlar bile. 15 yıl tulga, mine bir nişik tez olsa. Şun köngülden kutluybız, olar eli tor kalmasın. Onda eli babay dip aytırlık tugul barda jigitler kök, isen imin yürüsünler. Olga tabada şulay oңuşlar bilen motor etip, nıklı selametlikte gımır kişirsinler. Матур җырлар тыңлап, мәзә хәлләрне искә алып, өлкәннәр клубларының туган көннәрен җылы мөгамәләдә күңелле итеп үткәрделәр. Өлкәннәр клубының гомере озын булсын, аның әгъзаларына исәнлек, саулык телибез. Декабрь илебездә Ватан геройлары көне буларак билгеләп үтелә. Россиядә бу көнне чын батырларны искә алып хәтер яңарталар. Советлар Союзы социалистик хезмәт геройларын, Изге Георгий һәм Дон ордены кавалерларын хөрмәтлиләр. Алга таба сүзебез әнә шундый хезмәт батыры турында булар. Өлкән буын кешесенең кайсын алсак та куйган хезмәтләре таң калырлык. Чөнки тормыш авырлыгы белән исәпләшмичә, алар гаделлек һәм намус белән хезмәт иткәннәр. Җан фарманга колхозны алдынгылык сафына чыгарганнар, югары үрләр яулаганнар. Мамалай авылында яшәүче Мәрьямниса Мәүлиева әнә шундыйлардан. Ул районыбыз горурлыгы. Җир җимертеп эшләгән елларында ул 2 тапкыр хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин орденнары белән бүләкләнә. Сюжетыбыз кабатлап бирелә.
Эшләнәсе эш эшләнгән инде. Заманында авыр булданысы, хәзер барысы да онытылган ди. Мәрьям Ниса апа үзенең яшьлек еллары хакында, башкарган эшләре турында сорашкач. Шулай дисә дә, күңеле белән ул аларның барысын да хәтерли. Безнең балачак сугыш елларына туры килде. Әтинең сугышка киткәнен белмим, мин 1 яшьлек булып калганым. Кайтканын хәтерлим. Мин шул 4 яшьләр тирәсендә булганмын инде. Авыл хатыннары җыелып, әтигә инде күмделәр сораулар белә, күмделәр әтине. Минекен күрмәдеңме, безнекен күрмәдеңме дип әйтеп. Анда сугыш кырында кемне кем күреп бетер ала инде. Безнең бәхеттән Аллага шөкер, әти исән-сау 99 елга хәтле яшәде, Аллага шөкер. Гаиләдә иң өлкәне була Мәрьям Ниса апа. Әнисе Гайшә, бер энесе, 2 сеңлесе, сугыштан яраланып кайткан әтисе Мәүлетҗанга ярдәм итү өчен хезмәт юлын 15 яшендә үк башлап җибәрергә мәҗбүр була. Хәер, ул чорда һәр баланың яшьлеге әнә шулай Нужа бабай арбасына тагылып хезмәт юлына кирип киткән. Хезмәт юлымны 55 елда башладым. 15 яшьтәем. Иң беренче тавык карарга куйдылар, тавык карадым 1-2 ел. Шуннан соң аннары бозаулар карадым әле. Күрше апа белә, ул уларак булгачнан шуның янына мине дә куйдылар инде карарга. Аннары 57 елны Шытсу белә кушылдык тагын Тана группасы җыйдым шул елны. Аннары Шытсудан сыерлар төшеп, тагы шуларны Шытсу сыерлары белән тулыландырып, полный групп итеп җыеп алып, сыер садым. 57 елдан индансы. Безнең чорга хезмәт бик авыр булды, сүздә юк. Бөтенесе кул киче беләе. Фуражга хәтле үзебез барадыр ул вакытта. Нишләп алай булгандыр инде, ул көйләнеп бетмәгәндер инде. Шуннан соң тора-бара Яңавылдан Фәүзия исемле кыз килде кияүгә безгә. Шул килгәч эшләребез җиңеләйде дип әйтерем. Ул әйтә, скутниклар куеп, аннары скутниклар үзебез тиедереп, бөтен нәрсәне чөгендерен, сыйлысын, бөтенесенә үзебез барадыр. Шуннан соң аннары скутниклар эшли башлады шул эшләрне. Безнең кулдан китте ярыяннар, Аллага шөкер. Башта безнең шул 15 серия инде ул. Кулга белә булгачыннан. Соңытын гына аннары әзрәк артты. Бөтенесе кулкычы беләй башагын бирәдер, суын сибәсе, саламын саласы, онына хайран гына җирие, онына ап менәдер анык. Авыр булды инде, сүз дә юк анда. Но яшьлек белә бирешмәдегән эшләдек, Аллага шөкер. Җәй көнне лагерьга менәдер 5 километрлы безнең лагеребез югарыда. Транспорт булмаганда анда кай вакытта җәяү менеп җәяү төшәргә дә туры киләдер. Үзебез бик бердән бик тату эшләдек, Аллага шөкер, иптәшләр белән. Ну хәзер кызганыч менә берән бакыйлыкка күчә башладылар. Әлфия, Тәнзилә, Флүрә, алар бакыйлыкка күчте инде. Бик якын дуслар алар белән. Безнең инде бу вакытта терлекчеләр җыелышы уздыралар. Совхозда да буладыр, төрле җирдә гел алыштырып урынын шайтып җыялар, шунда очраша торган инде белгән күргәннәр белән. Булай конференцияләргә дә хайран Казаннарга баргаладым инде мин үзем. Район советы депутаты да булып тордым бер ара. Сөтлебикәләреннән елына 4000-гә якын литр продукция алуга ирешә героебыз. Ул заманында карата бу сан бик зур артым уңыш була. Социалистик ярыш ударнигы шул вакытта куелган планны арттырып үти. 1966-75 елларда 2 хезмәт кызыл байрагы, 1986 елда Ленин орденына лаек була. Бер минем генә хезмәт түгел, без чордашлар барыбыз да бер тигез эшләдек, уңышларга да бергә ирештек. Мондый бүләкләрне, макталуларны һәр кайсыбызга бирерлек ди хезмәт ветераны. Лаеклы ялга ул шактый еллар бозаулар карап 1995 елда чыга. Җитәкчеләребез әйбәт булды, сүз дә юк. Менә мәрхүм Нурислам дагын, Гафаров Нурислам да техникия, ул да вакыйлыкка күчте инде. Гасим абилар, Равилдар, ну бик иплек кешеләр, сүз дә юк. Апай дип кенә тора торганнар. Шулай итеп җомалап эшләттеләр инде алар безне. Ярый, рәхмәт. Район җитәкчеләренә дәген, үзебезнең колхоз җитәкчеләренә дәген эшләгәнне күрә белделәр, Аллага шөкер.
эшләү дәверендә 2 хезмәт кызыл байрагы бирделәр. Ленин орденына лаек булдым. Шуның өчен бик рәхмәтлемен аларга. Әйе, хезмәт кешесенең эшен күрә белгәннәр, кызыксындыру чараларында оештырганнар, хезмәт сафында яулап алынган медальләр, мактау кәгазьләре санап бетергесез. Аларда үткән тормышның михнәтләре дә, ил торгызуда куйган көч-куәт тә салынган. Һәр бер кешегә саулык, сәламәтлек телим. Һәр берсенә хәерле эш урыннары телим. Дөньялар тыныч булсын, күкләр бездә яз булсын. Һәр бер кеше сөенеп, шатланып, мин Татарстанда яшим дип яшәргә язсын. Тормыш иптәше кайнанасы вафат булганнан соң Мәрьям Исапа әти-әнисе янына төп нигезенә кайта. Аларны карап соңгы юлга узата. Шөкер, ул бүген ялгызы түгел. Бер туганнары һәрвакыт кайтып хәлен белеп эшләрендә ярдәм итеп тора. Төп нигездә йорт-җир яңартылган. Барлык уңайлыклары булган җыйнак кына матур йорт та хезмәтенең бер җимеше. Аның өчен ул элеккеге Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов, Сабан муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановка рәхмәтле. Аңа саулык, сәламәтлек, рәхәт тормыш, иминлек, тынычлык телибез. Хезмәтенең әҗерен татып, куанып яшәүләр насыйп булсын. Теләче урта мәктәбендә яшик әле теләче дип исемләнгән китап тәкъдим итү кичәсе булып узды. Чарага районның хөрмәтле ветераннары, җитәкчеләре, укытучылар һәм укучылар, гомумән район халкы килгән иде. Әлеге китапның нәкъ менә районның административ берәмлек буларак кабат торгызылуына 34 ел тулган көнне тәкъдим ителүе дә зур куаныч. Гаять бай эштәлекле, күп санлы фотосурәтләр, архив материаллары белән баетылган әлеге китап Теләче районы яңадан торгызылганнан алып бүгенге көнгә кадәр булган кеше язмышлары, район оешмалары эшчәнлеге белән таныштыра. Яшәешебезнең һәр өлкәсенә караган бу үзгәрешләр, уңышлар, матур күзәтүләр аша укучыларга җиткерелгән әлеге китапта. Китап авторы Нурания ханым Гыйлметдинова тарихны барлап, түкми-чәчми җыеп, әлеге хезмәтне башкаруда үзенең көчен, белемен, вакытын кызганмый тырышкан. Һәрбер тармакта авыл хуҗалыгы булмасын, мәгариф, мәдәният, шулай бит здравоохранение, гомумән кайсы гына тармакны алсак тагын без тырыш булган халык үзебезнең республикада, Рәсәй күләмендә уңышларыбыз бар, спортсменнарыбыз, артистларыбыз, шулай бит язучыларыбыз, шагыйрьләребез, хезмәт җыючан тырыш халкыбыз, ул безнең горурлыгыбыз. Шуңа күрә менә бу залда дагы безнең геройларыбыз, Гөлбикә апаларыбыз утыра, шулай бит Наилә апаларыбыз, башка җитәкчеләр. Шуңа күрә һәммәгезгә дәгән хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Җитәкче район социаль-икътисади үсешенә керткән зур өлешләре өчен социалистик хезмәт герое, КПССның 25-нче съезды делегаты, алдынгы сыер саучы Гөлбикә апа Кәримованы, Октябрь революциясе ордена кавалеры, алдынгы сыер саучы Наилә апа Хәбибуллинаны, хөрмәтле җитәкчеләр Зәйнетдинов Илдус Юсуф улы, Низамов Тәлгать Мөхәммәд улы, Фазлыев Мөхәммәд Данил Мөхәммәддин улы, Гыйлметдинова Нурания Хәбир кызын Теләче муниципаль районы каршындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләп үтте. Чарада Нурания ханым Теләче районын оештыруда активлык күрсәткән өлкән буын кешеләренең, районыбызның юбилей уңаеннан 300 ел эчендә булган үзгәрешләр турында китап язып чыгару фикерен әйткәч, килеп туган уйлары белән уртаклашты. Бу китапка керде, барлыгы кергән 116 төрле оешма, предприятие, хуҗалык, берләшмә һәм башкалар 116 икән. Очрашуда Теләче якташлар җәмгыяте рәисе Ирек Фәрит улы Даутов, Татар конгрессының Теләче бүлеге җитәкчесе Алиса Дәүләтшина да сәхнәгә күтәрелеп, районыбызның 34 еллыгы белән райондашларны котлап үтте. Татарстанның атказанган артисты Рәсим Низамов, күп санлы конкурслар лауреаты Инсаф Бәдретдинов һәм район үзешчәннәре моңлы җырларын бүләк иттеләр. Шушы көннәрдә Теләче районы Иске Җири урта мәктәбе үзенең 60 еллык юбилеен билгеләп узды. Бу көнне гомерләрен мәгариф өлкәсенә багышлаган ветеран укытучылар, кайчандыр биредә белем алган укучылар кабат мәктәп бусагасын атлап керде. Кунакларны укучылар җырлап, шигырьләр сөйләп каршы алдылар. Мәктәп коридорларында истәлекләр белән бәйле күргәзмәләр урнаштырылган иде. Әлеге мәктәптә белем алган укучылар, ветеран мөгаллимнәр хатирәләрен яңартты, заман белән бергә атлаучы мәктәп белән танышты. Заманча техникалар, белем бирү алымнарын игътибар белән кызыксынып тыңлады. Үзләре укыган сыйныф бүлмәләрендә булды. Бәйрәм чарасы Иске Җири мәдәният йортында дәвам итте. Бина каршында кунаклар тәмле коймактан авыз иттеләр. Ә инде укучылар үз чиратында аларны гармон моңнары белән каршы алды. Җири
Хәзри урта мәктәбендә укып, район, республика күләмендә төрле вазифалар башкарып, матур итеп тормыш итүче кунаклар өчен мул табын әзерләнгән иде. Экран аша мәктәпнең үткәнен һәм бүгенгесен чагылдыручы видео язма күрсәтелде. Юбилейда 60 еллык тарихы булган мәктәптә укыган Татарстан Республикасы Рәисе администрациясе җитәкчесенең беренче урынбасары, Татарстан Республикасы Рәисенең территориялар белән эшләү идарәсе башлыгы Илнур Мәхмүт улы Гарипов һәм башка бик күп мәртәбәле кунаклар катнашты, теләкләрен җиткерде. Бик дулкынландыргыч бүгенге очрашу, бик зур әһәмиятле вакыйга авылыбызда. Авылыбыз тарихи өчен түгел, гомумән Теләче районы, Сабыр районы тарихында Иске Җири урта мәктәбенең изе, аның әһәмияте бик зур. Авылыбыз инде 5 гасырдан артык шундый бай тарихлы авыл булып, 60 еллык тарихы булган мәктәп бу зур тарихта бик зур әһәмияткә ия. Авылыбыз яшәсен, балалар күп булсын, мәктәбебез гөрләп торсын. Илнур Мәхмүт улы мәктәп директоры Әлфия Вахитовага Татарстан Республикасы министрлар кабинетының рәхмәт хатын тапшырды. Мәктәпнең үсешенә зур өлеш керткән, балаларны тәрбияләүгә зур хезмәт куйган. Татарстанның ат казанган укытучысы 1694-2005 елларда мәктәп директоры вазифасын башкарган Илгиз Галиуллина Татарстан Республикасы рәисе указы нигезендә Татарстан Автономиялы Совет Социалистик Республикасының 100 еллык медале белән бүләкләде. Бәйрәм чарасы бүләкләүләр белән беррәттән моңлы җырлар белән дә үрелеп барды. 100 елга сузылган якты юл. Байлар сабасында урнашкан Саба гимназиясе, ягъни Саба урта мәктәбе үзенең 1 гасырлык юбилеен билгеләде. Аның тарих башы 1925 елга барып тоташа. Район үзәгендә ул крестьян яшьләре мәктәбе буларак ачыла. Беренче белем йортын булдыруда шул елларда авыл корреспонденты булып эшләгән Закир Юсупов зур көч куя. Бүген инде белем учагы озын юл үтеп, бик күп яңарышлар кичереп, үзенең бик көчле педагогик коллективы белән меңәрләгән укучылар тәрбияләп чыгарган һәм бүген дә үз эшен лаеклы дәвам итүче белем йорты. Узган шимбәдә гимназиядә һәм район мәдәният йортында шушы уңайдан бәйрәм чаралары узды. Саба урта мәктәбе. Бүгенге статусы гимназия булса да, меңләгән укучысы, мөгаллимнәре күңелендә ул һәр вакыт Саба урта мәктәбе булып кала. Кем белән генә аралашсаң да, мин Саба урта мәктәбен тәмамладым ди. Бүген белем йорты тантана итә. Киң ишекләрен ачып үзенә бик күп кунаклар җыя. Мәртәбәле кунаклары, элекеге укучылары, укытучылары. Бу олы бәйрәмгә мәктәпне төрле елларда тәмамлаган, тормышларында зур уңышларга ирешеп, олы дәрәҗәләргә җиткән укучылары, мәктәпне кулларында тоткан директорлары, ветеран укытучылары килде. Саба урта мәктәбен 76 елда тәмамлаган, чыгарылыш шкаласында укыган кеше инде. Без 2 ел шушында укыдык. Укып бетергәннән соң мин медицина юлын буенча киттем инде. Күп еллар менә хирург булып эшләдем, җитәкче булып Балташ район хастаханәсенең 35 ел буе җитәкчелек иттем шунда. Бүген көннәрдә шунда эшләдем. Киләсе елга безнең чыгарылышка 50 ел. Менә шушы 50 елны бергә очрашып, матурлап очрашырга дип сөйләшеп биргән көннәр иде. Менә чакыру алгач, мин бик шатландым. 100 еллыгын буласын белә идем инде. Бик шатландым, бик дулкынландым дип әйтик инде. Чөнки күп еллар буена мәктәптә булганым юк. Үземнең бергә укыган классташлар белән дә очрашасы бар инде. Үземнең укытучылар белән бик сагынып искә алам. Саба мәктәбе без укыган елларда бик көчле мәктәп иде, бик укытучылар коллективы бик көчле иде. 100 ел бик зур тарих инде ул. Бик матур тарих Саба мәктәбенең. Киләчәктә дә менә шушы булган традицияларны югалтмыйча, аларны үстереп, тагын да матуррак итеп эшләргә, матур менә дөньяга кирәкле булган балалар, олылар тәрбияләргә булсын инде, шушында кирәкле. Мин инде шушы Саба урта мәктәбенә 7 яшьтә беренче класска килдем. Аннары инде 8нче классны тәмамлагач, мин инде Арча педкүллиятенә укырга кирдем. Һәм инде 94нче елдан бирле мин шушында хезмәт куям. Минем хезмәт стажым 31 ел. Барлык стажны шутласак, мин бу гимназиядә инде 40 ел булып чыга. Менә бик гаҗәп еллар инде күпме минем гомеремнең 80% шушында үткән дип уйлап чыгардым бүген. Күңелләр йомшара инде.
бик күңелле, бик зур шара бара безнең тарихи вакыйга гимназиядә. Менә үзебезнең туганнарыбыз белән, дусларыбыз, коллегаларыбыз белән очрашабыз, күзләргә яшь килә. Мин Гаянова Гөлфия Гилмутдиновна. Шушы сабалак тудым. 2 класстан соң без киттек. Безнең укытучы Свиригина Роза Хасановна иде. Әтим белән әним бу мәктәптә гомер буенча эшләделәр. Әтим Гилазиев Гилмутдин Шакирзанович, немец теле укытучысы, әним Шакирова Раиса Шакировна. Баш кичкенә классларны укытты. Алар гел балаларны апаралар урманга 2 классны бергәләшеп бейме. Кыш көнеме, җәй көнеме, мин бала чагалардан җигерә идем. Менә алар сезнең исегездәме? Кышканнан пешергән ашның тәмен. Бәрәңгенең исе шундый униде ушакта име? Менә әтим белән әним шуны бирәләр балаларына. Әтим минем иде Кыш бабай. Мин әйтәр Кыш бабай кызы. Әтим бисменне Кыш бабай иде. Без бала чагалар куян, яңа ел, бүре, әним костюмнар тегә иде. Менә шул. Әтим белән әним үзенең җыен гомерен, яшьлеген шушы мәктәпкә бирде. Име? Шул. Мен шуның өчен бүген монда рәхмәт чакырган өчен бик матур мәктәп име. Шушы монда эшләгән укытучыларга, укучыларга исәнлек, саулык, җан тынычлыгы. Менә шулай ук теге русча әйтим инде процветание мәктәпкә име. И андан соң менә хәзер 100 ел, и күп еллардан соң дагы менә шулай итеп җыелырга булсын, шушындый позитивный настройда. Дусларым монда күп. Вот мен бүгендәге классташымны очраттым. Истәлекләр яңара инде. Мин 73 елдан 1973 елдан 2019 елга хәтле хезмәт куйдым. Мәктәп еллар эшләгән дәверләр бик сагындыра. Коллектив бик әйбәт иде. Бергә дус тату булып эшләдек. Укучылар да ихтирамлы иде. Эшләү өчен дә укучыларга уку өчен дә бик уңай шартлар тудырылган мәктәптә. Менә тырышып укысыннар. Тырышып эшләсеннәр, яхшы белем бирсеннәр, сау-сәламәт булсыннар, еллар имин булсын. Саба урта мәктәбенең 100 еллыгы белән котларга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин шушы мәктәпне тәмамлаган Татарстан Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов та кайтты. Мин беренчедән әйтәсем килә, бу Сабаның гына бәйрәме түгел, Саба җирлегенең генә. Бу безнең республикабызның, әйтергә кирәк, илебезнең зур бәйрәме. Безнең илдә 100 еллык тарихка ия булган һәм бай тарихка ия булган мәктәпләр алар бик күп түгел. Бу Саба мәктәбе, хәзерге вакытта Саба гимназиясе, ул тарихы буенча да, эштәлеге буенча да үзенең үзе укытып чыккан кешеләре һәм аларны тоткан урыннары буенча да әлбәттә иң данлыклы мәктәпләрнең берсе. Чөнки бу гимназиядә, бу мәктәптә әгәр дә безнең илебезнең, үзебезнең республикабыз җитәкчеләре укыган икән, мәсәлән, рәисебез бетергән икән, галимнәр бетергән икән, врачлар, укытучылар, инженерлар, гомумән алганда күренеш шәхесләребез, артистлар, җырчылар бетереп безнең Саба мәктәбенең, Татарстаныбызның татар телен, аның мәдәниятен, тарихын, гомумән чын мәгънәсендә таратырлык шәхесләр үскән икән, моның белән горурланмыйча нәрсә әйтергә була, моның белән горурлансана кала. Менә бу яңадан бер кабат күрсәтеп тора, мәктәпнең, аның укытучыларының, гомумән алганда әйтергә кирәк, шушы җирлектә яшәүчеләрнең ни дәрәҗәдә күңелләрен биреп, тарихны саклауларына күрсәтеп тора. Ни дәрәҗәдә үзләренең шәхесләре белән горурлануларына күрсәтеп тора. Һәм әлбәттә бу сөенечле хәбәр, сөенечле вакыйга. Мәктәпнең актлар залында укучылар һәм укытучылар килгән кунакларны җырлы-биюле сәламнәр белән каршылады. Аларны бер гасырлык тарихи бәйрәм белән гимназия директоры Айнур Шаймарданов, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле укытучыларыбыз, инде зур бәйрәм дип әйтергә кирәк, 100 ел тиз уза, ә менә нәтиҗәләре бүгенге безнең тормышыбыз. Ул сез туплаган. Инде менә шушы мәктәптә белем алып, үзебезнең киләчәгебезне булдырып, һәм инде шуның җимешләре белән бүген без яшибез. Инде беренчедән бик зур рәхмәт монда бу коллективларда эшләгән укытучыларыбызга, үз белгәннәрен безгә биреп, һәм инде без шуның белән тупланып, һәм белемне дәвам итеп, һәм инде бүген кем кайда эшли, кем ял итә, кем инде
әле яңа башлап җибәрә. Һәм инде минем әйтәсем килә, дәүләтебезгә бик зур рәхмәт. Мәктәпнең тарихы чыннан да бик бай. 100 еллык шал тарихы булган белем учагы шушы гомерендә булган барлык вакыйгаларны кичереп, үзгәрешләрне үтеп, бүгенге көнгә килеп җиткән. Һәм шул тарихны мәктәпнең һәрбер өлешендә күрергә мөмкин иде. Кунаклар әзерләнгән күргәзмәләр аша мәктәпнең үткәне һәм бүгенгесе белән таныштылар. Мәктәп тарихының башлануы 1925 ел. Беренче тапкыр Сабада район үзәгендә махсус мәктәп итеп төзелгән бина. Ул вакытта уртак белем бирә торган мәктәп булмый. Ул вакытта була школа крестьянской молодежи дип әйтик. Менә крестьян яшьләре өчен Закир Юсупов, Селькор, аннан соң авыл советы председателе, ул инде бик шушы мәктәпне Сабада төзетү өчен бик зур көч куя. Һәм 1925 елда Бөек Октябрь революциясының 8 еллыгына шушы мәктәпне ачып җибәрәләр. Безнең Саба волости Мамадыш кантонына караган, шуңа күрә монда беренче укытучылар коллективын җибәрә, Мамадыштан җибәрелә. Фарук Билалов беренче директорыбыз, списокта беренче итеп тора ул. Менә шушы Фарук Билалов җитәкчелегендә укытучылар, белемле укытучылар килеп мәктәптә укыту процессын башлап җибәрәләр. 1931 елда ул мәктәпне сүтәләр. Һәм сүтеп, шул ук Совет урамының көньягына күчереп яңадан торгызалар. Монда инде ачалар район ара колхоз яшьләре өчен мәктәп. Бу межрайонный школа колхозной молодежи. Бу инде колхоз өчен, төрле оешмалар өчен махсус белгечләр әзерли торган мәктәпкә әверелә. 1931 елда аны төзи башлыйлар, 32 елда ул эшли башлый. Шул ук 1931 елда безнең Сабада мәктәп төзелә. 2 катлы кызыл кирпичтән, ул халык телендә шахтерлар мәктәбе дип йөртелгән данлыклы мәктәп. Шахтерлар биргән акчага төзелгән. Ул 1929 елдан алып беренче 5 еллык план тормышка аша башлый. Һәм менә шушы вакытта төзелгән шахталарга эшче көчләр кирәк була. Һәм менә шахтада безнең Орташ авылыннан чыгышы белән Нурислам дигән кешене җибәрәләр шушы Саба районына, җибәрәләр эшче кешеләр туплар өчен. Ул 160 кешене менә җыеп, оештырып җибәрә Донбасска шахталарга. Һәм шушы рәхмәт күзлегеннән шахта идарәсе мәктәп төзер өчен 200 мең акча күчерә. Менә шул акчага төзелгән мәктәп, шуңа күрә шахтерлар мәктәбе, данлыклы мәктәп инде. Бик күп сабалылар укыган һәм күрше авыллардан, чөнки үз авылларында, үз мәктәпләрендә 7 еллык белемне алалар, ә инде урта белемне алыйм дигән укыр өчен киләләр безнең мәктәпкә. Һәм менә 1934 елдан ул инде средняя школа буларак килә булып, менә шул вакыттан. Беренче директор итеп Гали Ганиевич Садыков билгеләнә. Ул 1931 елда мәктәп төзелә башлый, 34 елда аны төзеп бетерәләр, һәм ләкин инде 32 елда ук уже булган, әзер булган бүлмәләрдә уже укыта башлыйлар. Шунда пешкә ягылар, да инде гашутын. Һәм Садыков Гали Ганиевич белән Рауль Абдулович, Жанаев Галин Захаровна бик озак еллар буе өлкән пионер-вожатый булып эшләгән, хаталыша башлыйлар. И ул менә шушы беренче еллары турында мәктәпнең фотографиялар җибәрә. Шул инде менә шул хәтле каты кызыксындыру уята, и көчле кызыксындыру уята, и мәктәп тарихын шул вакытта менә шул хәтле дәртләнеп булдыра башлыйлар. Мәктәпне 34 елда Гали Ганиевичне күчерәләр Кукмарага, мәгариф бүлеге мөдире итеп, һәм аннан соң инде бүтән директорлар җитәклиләр. Бәйрәмдә булган һәр кемнең күңеле үткәннәрдә кайнады. Алар яңадан үзләренең укыган вакытларына кайтты, хатирәләрне яңартты. Мин профессор да түгел, врач та түгел, беркем дә түгел, но 100 еллык тарихка беренче тапкыр 1980 елда алтын медаль белән бетерүче Энҗе Галимова. Нәрсәгәдер безнең Саба мәктәбен һәрбер ел сайын 5-6 укучы бетерә. Менә 1980 елда 100 елга бер тапкыр бер үземә генә эләкте. Медаль, алтын медаль. Мин Суфия Гыйлем ханымның классында укыдым. Директорым Насибуллин Нурислам Фатхулович иде. Ул менә безнең бетергәнгә хәзер 45 ел буе Нурислам Фатхулович белән Суфия Гыйлем ханымны минем тормыш юлымда маяк булган укытучылар. Менә бүген инде арабызда Нурислам Фатхулович юк. Суфия Гыйлем ханымны белән очраштык. Күңелләрдә шундый рәхәт хисләр,
мәктәбем деп өзім отырған болмаса да паркыларға отырып, менә шулай оқып, Саба мәктәбен бетереп, аннан соң университетта фәнни коммунизм бөлеген бетереп, Акбарыс банкта юрист булып эшләдем. Тормышта шулай келіп шықты. Меңа мұнда келіп оқырға насип болмады. 8-ні бітіріп, Ізмә мәктәбін мен техникумға, институтқа кеттім. Андан соң Совет армиясында қызмет етіп қайтқаннан соң Нижекамы Септихимда 35 жыл эшләдем. Главный бухгалтер болып, шуның 22 елын болып главный бухгалтер болып эшләдем, қалғандары зам болып эшләдем. Аллаға шөкер, менә Саба районында үсеп, шушы уңышларга ерештек. Бәйрәмнең икенчелеше район мәдәният йортында дәвам итте. Кунакларны биредә һәр бәйрәмгә хас булганча халкыбыз моңнары, гармон, курай көйләре белән каршы алдылар. Биредә шулай ук ерак мәктәп елларын алып кайтучы кызыклы күргәзмә белән танышырга булды. Төрле еллардагы чыгарылыш сыйныфлары фотоларыннан торган күргәзмәдән һәркем таныш йөзләрне эзләде, укытучыларын хәтерләрендә яңартты. Безнең мәктәп ул бик көчле булган дип. Чөнки ул укытучылар бүтүнчә минемчә Жаны, тәне біле, нәрсәләре бар, шуның біле минемчә укытуга бирелгәннәр иде. Мин татар мәктәбен бетергән кеше, рус телен бик яхшы укыттылар миңа 9-да, 10-да. Аннан соң математика укытучысы Балия Марданович Ишарин әйтмичә булдыра алыйм. Сугыш ветераны Марисев шикелле 2 аягы юк иде тиздән түбән. Әйе. Ул безне бик яхшы укытты. Аның методикасын сөйлим әле. Чөнки класста төрле кеше бар бит инде. Яхшы белә берәү математиканы, икенчесе начаррак. Яхшы бу эшләрне белеп алды да, без керәбез дәрескә, ул безгә каршы көләшеп чыга да, бүтәннәргә дәрес аңлата. Без мәктәптән кайтканда кайтабыз, Бари Мардановичтың карчыкысы белән, чөнки безгә дәреслектән иеше бирми. Контрольш килеп җитә, безгә карчыка. Бүтәннәргә беренче, икенче вариант. Ул әйтә иде, булар бер мәсьәлә шишмәсә дә, мин аларга 5 куям дип. Ну, шишмәгән чак булмый димде. Менә шундый кеше. Аннан соң Солтан Гилманович, физика укытучысы, тоже шундый кеше инде. Биология укытучысы, кичкенә генә ханым иде. Безнең. Ул миңа 4 төн артык куймады Яңа елга чаклы. Яңа ел җиткәндә мин биология олимпиадасында беренче урынны алдым районда. Аннан соң төзәтте инде, чөнки безнең бит тел озын, яшь кичкенә булса да шаяртабыз, нитәбез, ул кемгә ошый инде. Клара ханым безне география укыйды. Аның акценты күп иде. Аның акценты белән сөйлибез дә географиядә. Ул безгә конечно да бишләп куймый. Укытса да, менә шундый хикмәтләр инде. Шулай инде балачак, ничек дип, алар безнең рәхмәт шаянлыкка түзделәр. Класстан куып чыгармадылар, укыттылар. Казанга бардым. Ветеринар институтына кирдем, тәмамладым. Аннан күп нәрсәләр булды, аспирантура бетердем. Лаборатория итәкләдем. Но иң матур чаклар бар-барлар мәктәп вакытлары. Мәктәп дуслары онытылмый, махсус кирдем агратик класска. Теләгем шул булды. Зинахар өчен заманача карыйбыз дип, хәзерге тормышны да онытмагыз дип. Чөнки әгәр дә бәйләнмәгән булса тормышка, ул бит теге русча әйткәндә прикладной дип. Әйе. Әгәр дә белемне кая да булып кулланылмасаң, ул беркемгә кирәк белем түгел. Вот. Біліп куллана білмәү, білмәүдән начаррак беләр. Менә мин шулай дим. Һәр вакыт укыганнарның игелеге булсын. Рафида Паминнаханова күп буыннарны укытып чыгарган зур хәрефтән язылучы мөгаллимә. Аңа үзенең хезмәт юлы дәверендә 3 директор белән эшләргә туры килә. Бүгенге бәйрәм белән бүтәнегезне дә котлыйм. Зур шушындый бәйрәм оештыручыларга бик зур рәхмәт. Әле мәктәптә булдык име. Андагы кичерешләр бүтән дөнья минем укучыларга тулган икән дим. Барда килеп кычаклыйлар име. Менә аннары соң инде монда төшкәч, менә бу күргәзмәне күргәч, мәктәпкә кайткан укучыларым янына кайткан шикелле булдым. Рәхмәт шушындый бәйрәм оештырган өчен. Мәктәп җитәкчеләренә, бик билимле, эшләренә җаваплы караучы укытучылар белән, бик тыңлаулы, билимгә омтылучы укучылар белән, аларга теләктәшлек белдерүче әтиәниләр белән бергәләп уңышларга ирешеп, алга таба яшәргә язсын. Алга таба эшләргә уңышлар булсын аларга. Менә шулай дип телим, бик рәхмәт телим бүгенге көнгә. Мин бүген бүтәнәй яшәрдем. Яшәрдем дигән тагын бер сүзем бар әлеме. Миңа һаман 55 яшь. Аның калганы
пенсионный стаж. Танышлар, бүтүнүсү танышлар. Менден соң теге мен чыгып кеткенден соң гына танымаймын дейме. 30 ел мәктәптә эшләдем, 30 ел чыгарылыш булган бит инде. Барсында укыттым. Барсына да кирдек, биология бит инде ул дәресе. Барсына кирдем. Танышларым бик күп. Укучылар хөрмәтендә яшим. Укучылар рәхмәтендә яшим. Мине алар яшәртә. Саба мәктәбе үзенең укучылары белән хаклы рәвештә горурлана ала. Гөлназ Капитонова мәктәпнең укучысы да, бүген исә районның белем бирү өлкәсен әйдәүче, педагогларга юл күрсәтүче остаз да. Саба мәктәбен 94 елны бетердем һәм шул ук елны шушы мәктәпкә кирешкә кайттым. Ул вакытта педагог организаторлар дип аталайык инде без, пионер-вожатыйлар элеккечә әйткәндә. Әлеге мәктәп белән бары тик матур, яхшы, якты хатирәләр, чөнки ул районда иң зур, иң данлыклы дип әйтеп була инде мәктәбебез. Укыган дәврдә дә без Роза Абдуллина классында укыдык, класс җитәкчебез безнең Роза Абдуллина. Классташларыбыз белән дә шундый матур хатирәләр искә алып утырабыз очрашкан вакытта. Гомумән Саба мәктәбенең исеме гел яңгыравыклы булды. Бүген көндә дә ул шулай. Бүген дә нәкъ шулай ук иң зур укучылар саны мәктәбебез ул безнең. Заманасында да 1000 ярым балаларда укыган вакыт булды, без шул вакытларда эшләдек. Коллектив көчле булды гел. Бүген көндә дә шулай. Үзләренең алган юллары бар, үзләренең тырыша торган нәтиҗәләре бар. Моннан соң да шулай итеп Саба гимназиясе белән горурланып, без аның укучылары, без аның чыгарылыш укучылары дип горурланып сөйләрбез дип ышанабыз. Дилүс Фатхуллин исеме дә һәркемгә таныш. Ул шушы мәктәптә укып белем алган. Бокс буенча Россия спорт мастеры. Бүгенге көндә районда салым инспекциясында хезмәт юлын дәвам итә. Шушы 100 еллык мәктәпнең елы белән тәбрик итәм барыгызны дагы. Безнең укыган еллар мин бетердем 2009 елда. Безнең бу вакытта мәктәп директоры Ринат Накипович иде. Bütün укучылар дагы бик профессионал, бик әйбәт белем бирделәр безгә, бик зур рәхмәт аларга. Беренче укучыбыз бездән Рафида Якуповна, икенче укучыбыз бездә Халимә Сахабиевна, бик зур рәхмәт аларга. Үз гомерендә белем учагы белән 18 директор җитәкчелек иткән. 2020 елдан бүгенге көнгә кадәр коллектив белән яшь, белемле, энергияле, акыллы, үз эшенең остасы итеп таныткан Айнур Нургали улы Шәймәрданов идарә итә. Хәзерге вакытта мәктәптә 85 педагогик хезмәткәр 1000-дән артык балага белем бирә. Бүген дә коллективның абруе зур, белем бирү базасы бик көчле. Яңалыкларны беренчеләрдән булып гамәлгә ашыралар. 1948 елдан алып мәктәпне 14881 укучы тәмамлаган. Быелгы уку елында мәктәп 11 сыйныфны тәмамлаучы тагын 21 кыз һәм егетне озатачак. Бу бәйрәмне бик дулкынланып каршы алдык. Чынлап тагын бик горурланабыз. Һәрберебездәге әлеге бәйрәмне катнаша алуыбызга, оештыра алуыбызга, өлешебез керүгә бик зур эш башкардык. Бүтән архивларны изләдек, ветеран укытучыларыбызны барладык, ветеран директорларыбызны барладык. Һәм чынлап та менә 100 ел эчендә меңләгән укучы шушы гимназиядә белем алып, тормышка аяк басканнар һәм бүтән илебез буенча чәчелеп, үзләренең эшләренең осталары булып хезмәт итәләр. Менә бу укучылар белән без һәрберсенә горурланабыз. Алар безгә һәрберсе үз туганыбыз шикелле якын. Һәм бүген көндә дә менә безнең ветераннарыбыздан үрнәк алып, аларның эшләгән эшләрен үзебезнең алдыбызга үйрәнеп, куеп, яңа үрләр ялларга без бик тырышып эшлибез, Аллага шөкер. Чын күңелдән үзебезнең коллективны шушы бәйрәм белән котлыйм. Киләчәктә бердәм тырыш булып, зур үләр ялларга ясым безгә. Сәхнә түреннән 100 еллык уңайыннан җитәкчеләр мотор теләкләрен җиткерде. Мәктәпкә бүләкләр тапшырдылар. Алдынгы укытучылар дәрәҗәле исемнәр, күкрәк билгеләре, мактау грамоталары алдылар. Мәктәпне тәмамлаучылар арасында бик күп күренекле шәхесләребез бар. Галимнәр, олы җитәкчеләр, дәрәҗәле артистлар, хезмәт кызыл байрагы, Ленин ордены кавалеры ияләре, Татарстанның ат казанган хезмәткәрләре. Бер туган Рөстәм Рифкат һәм Рәис Миннахановларның, Җәүдәт Миннахметовның һәм башка бик күп танылган шәхесләрнең әлеге мәктәп укучылары булуына да күпне сөйли. 1970 елны 8 классын бетергәч, Шушузда әтинең карары кирәк иде. Кая барырга укырга? Төрле вариантлар бар иде.
Bizim bütün klas değil. Bir bala gana kaldı, ikinci mektepke gitti, ortanca mektepte biz gittik bunda sabaha Rus klasına. 5 klas edi. O internatta turu 20 kilometre. Atna sayın yeridirek, kaç var mümkün sayın mesafede yeridirek. O büyük şunday motor vakit olan bizim için. Hem tip soru şundan neticede neste bu bizim bilim. Turmuş onda o bilim bizge bek boştu. Benim hem dayıtaşım biz birge okuduk. Bilişti bitim okurga kirgende de. Bizim matematik öğretmeni Elena Gilyan'ıydı. Bir boş sakat olsa, oku bulmasa, yürüyüp kiredi, matematikаны kiredi. Biz mektepke barganda, benim училищеге кіргеш, bizim birinci kursda, boş matematikada biz endi bilgen edik, mektepte bitirgende. Şimdi unikal yaktan bu mektep, şimdi bütün yaktan unikal internetте тұрам, ауырлық ол тағы бір себептегі кішірек болары үшін. Шулай айтып, тұрмыш барды, білмегенде де, уямағанда да академияға барып жеттім. Әйінді бәйрәмнең иң олы яшьтәге кунагы итеп Мамалай авылыннан Мәрьямниса Мәүлетҗан кызы Мәүлиева чакырылган иде. Аның да мәктәп елларының бер өлеше Саба урта мәктәбе белән бәйле. Анда 1953-54 елларда Мәрьямниса апа 5-6 сыйныфларда укый. Ә инде гомере буе терлекчелектә хезмәт куя һәм аның хезмәтен бик югары бәялиләр дә. Ул 2 тапкыр хезмәт Кызыл байрагы орденнары иясе һәм Ленин ордены кавалеры. Әйе, бик күп хатирәләрне яңартты бүкен. Элекеге пионерлар да чыгыш ясады, лайыклы ялда булган укытучылар да, директорлар да күңелдәгесен сөйләде. Bizim менә шушындый бөек данлы Саба урта мәктәбенә анда эшләвем белән, анда эшләгән Нурислам Фатхуллович, Хайдар Хасхеевич кебек зур мугаллимнәр эшләгән мәктәпкә данлы коллективта эшләвем белән ихлас күңелдән шиксез горурланып яшим. Әлбәттә, 2000 еллар бик авыр еллар иде. Җитмәүчелек, матди финанс кыенлыклар, салкын мәктәп, 1560 бала, 72 класс комплект, 2 смена, 212 укытучы һәм хезмәткәр, 2000-нән артык әти-әни, бик матур күрсәткечләргә ирештек. Мәктәп зур хуҗалыклы иде. Аның атлары, тракторлары, машиналары, гектарлы җире, яшелчә бакчасы, 2 теплицасы, бик күп шушындый хуҗалыклы мәктәп иде инде ул. Үткәне бай Саба урта мәктәбенең киләчәк тарихы да матур вакыйгалары белән язылсын. Sing
Спорт өлкәсеннән дә бер хәбәр белән таныштырырбыз. Соба спорт комплексында 2008, 2009, 2010 һәм аннан да кечерәк яшьтәге яшүсмерләр арасында татар-башкорт милли спорт көрәше буенча ачык турнир булып үтте. Ул үзенең тормышын спортка бәйләгән якташыбыз, Эчке эшләр полковнигы, Татарстан Республикасы көрәш федерациясенең элеккеге башкарма директоры Наил Хөснулла улы Хәмидуллинның якты истәлегенә багышланды. Бәйгенең тантаналы ачылышында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нияз Аитов, Көрәш федерациясе башкарма директоры Марсель Таһиров, Наил Хәмидуллинның туганнары һәм башкалар катнашты. Аны бары тик яхшы сүзләр белән искә алдылар. Саба районында көрәшне үстерүгә ул үзенең зур өлешен керткән шәхес. Рөхсәт итегез сезне Көрәш президиумы рәисе, Көрәш федерациясенең президиумы исеменнән шушы безнең көрәшебезгә республикада билгеле беренче көрәш федерация оештырылган 45-нче елда, жаңадан ул бик төпле итеп эшләп киткән 97-нче елда. Менә шуның башында торган кеше безнең Наил Хөснуллович. Беренчедән Наил Хөснуллович шикелле кешеләргә әйтәләр, родом из Сабантуя дип. Ул үзен-үзе белгәннән бирле көрәшеп үскән, спорт стасы, көрәш белән һәр вакытта эшләгән. Шушы турнирның сезне ачылуы белән тәбрик итәбез. Туганнарның кайгысын уртаклашабыз. Традициягә кирип киткән турнир дәвамлы булсын. Наил Хөснулловичның рухлары шат булсын. Көрәшчеләргә уңышлар теләп калам. 14-нче тапкыр үткәрелүче ярышка Казаннан, республиканың башка районнарыннан 100-гә якын яшь көрәшче килде. Бәйгеләр икекләмдә алып барылды. Көрәшчеләр барысы да яхшы әзерлекле иде. Кайсын гына алсаң да җиңәм дип көрәшә. Алымнарны да дөрес итеп башкарырга тырышалар. Чөнки чын татарча көрәш ялганны кичерми. Хөкемдарлар да гадел бәйге яклы. Наил абый аларны шуңа өйрәткән. Наил Хөснулла улы Хәмидуллин 1949 елда Аланьелга авылында дөньяга килә. Гаиләдә 4 егет һәм 4 кыз үсәләр. 36 ел гомерен ул Татарстанның эчке эшләр системасына багышлый, полковник дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә, хөкүмәт тарафыннан күпләгән бүләкләргә ия була. Отставкага киткәч, 2000 елдан ул Көрәш федерациясенең башкарма директоры вазифасына алына һәм бөтен сәләтен көрәшне үстерүгә юнәлтә. Ул эшли башлагач татар көрәшенә яңалыклар да өсти, электрон таблоларны гамәлгә кертә, хөкемдарлар өчен махсус киемнәр тегелә башлый, көрәшчеләргә ел саен яңа формалар тапшырыла. Кызганыч, Наил ага 2010 елның 29 ноябрендә 62 яшендә вакытсыз гур иясе булды. Аның хөрмәтенә булган турнирны Республика көрәш федерациясе һәм Саба муниципаль районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештыра. Быел Сабалылар бу бәйгедә 11 призлы урын яулады. Бүген Россия Федерациясе Конституциясе көне. Сезне чын күңелдән әлеге көн белән котлыйбыз. Федераль Конституция иң югары юридик көчкә ия булып, бердәм Россиядә Татарстанның кабатланмас тарихи мәдәни мирасын саклау, аның социаль-икътисади куәтен тормышка ашыру өчен ышанычлы хокукый нигез тәэмин итә. Республика халкы актив граждан позициясе һәм тырыш хезмәте белән төп законның нормаларына тугры булуын һәр вакыт дәлилләп килә. Илнең үсешенә саллы өлеш кертә. Шундый көчле бердәм илдә яшәүебез белән горурланыйк һәм сәламәт булыйк. Сез Саба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Ә хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруы һәм яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен дип, безнең белән калыгыз дип тапшыруыбызны төгәллибез.